Hasanchimga 18 yaş. Ol Samara өлкәсенең Камышлы районы Яңа Усман авылы егете. Әнисе укытучы, әтисе баянда сиптиреп уйный. Кичкенәдән җырчы түгел, офицер булырга хыяллана әлеге егет. Бүген көндә үз тормышын музыкадан башка күз алдарына китерә алмый. Геннар үзенекен әйтә инде. Менә Разил Исмагыйловка 20 яшь. Ул балык бистәсе егете. Ул да үз тормышын җырдан башка күз алдарына китерә алмый. Аның иң яраткан җырчысы кем дип беләсез? Әлбәттә, Илһам абый Шакиров. Илгиз белән Разил бүген Илһам Шакиров репертуарыннан Очып кайтам җырын башкарачаклар. Әйдәгез әле җырны бергәләп тыңлыйк. Очып кайтам. Дамир Гысметдинов сүзләре, Илгиз Мәҗитов көе. Hasanchim 18 yaş. Samara өлкәсе 2-нче премия лауреаты. Разил Исмагыйлов 20 yaş. Балык бистәсе 2-нче премия лауреаты. Афәрин егетләр. Җыр язмышы, кыш язмышы кебек.